Hayırlı kеш, size oңқар шығарылышын қарайсы, студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Термин бар жоғылық қаралмаған, әмі штраф салырға мүмкін. Экстремал машина ертушілеріне инспекторлар білен бірге Гүзел Шихапова ашықлады. Yol trans hareketinin neticesinde 53 jiyevlini hastahaneye uzattılar. Мектептен қойтқанда машинасына әлегелер, 3 оқушы хастаханада. Ғұмыр күзіне жетсе де, көңілінде әр шақ яз. Ең үлкен шәһәрдәшібіз 105 яшын тұтырды. Бүгін ішкі ішлер идарасы қызметкерлері күні хөнәри бейремлерінде ЮХИДИ инспекторлары бірінші тапқыр яңа рейд ұйыштырды. Олар экстремаль машина ертушілер білен көрәшке әзірлене. Бұл термин жей күні кіртілді һәм экстремаль йөрү закон бойынша тыйылды. Дөрес документта жауаплылық қор алмаған, штрафлар сумасы да билгеләнмәгән. Әгәр дә икенче полосаға күчкәндә ут кабызмасаң һәм башка вак хаталар ясасаң, син экстремаль йөртүче буласың. Мондыйларны шәһәр юлында ничек ачыкладылар? Хәбәрчебез сюжетында. Вот это маневрирует, вот это он маневрирует. Әлеге машина ертушіні туктатыр үшін артынан ұзақ барырға туры келді. Ек машинасы рулі артында отырушы утларын қабызмыша түрлі полосаларға көше, істеуіне башқа қағиделеріне де бұза. Там запрещено крайне левую. Перестраивайтесь правую, левую, среднюю полосу. И очень опасно ездить. Вы знаете об этом? Хәзір аңа һәр хата үшін урташа 1000 ярым сум түләргә туры киләчәк. Шофер үз гаебен танымый, әмма моның өчен камера язмасы бар. ЮХИДИ хезмәткәрләре махсус билгеләр булмаган машинада аның артыннан хәрәкәт итте. Поспешил, я там просто машины едут, они 60-70 километров. Әмнә чит ил машинасында җилдерүче үз гаебен таныды. Монда экстремаллар үземә дә комачаулый ди Ират. Экстремально это мешает, разговоров нет. Вы соглашаетесь, да? Ну, конечно. Уходил он вправо, я объехал слева тут, чтобы не зацепить его. Так-то вроде не превышал. Ну, согласен, надо пресекать, спасибо за работу. Утыңны кабызмыйча сулга, уңга күчәсең, көтмәгәндә тормозга басасың, яки алдагы машина артыннан ук хәрәкәт итәсең, димәк кагыйдә бозасың. Әлеге юлда шахмат уйнау өчен штраф каралмаган, монда йөрүне тыючы закон гамәлгә керде инде. Депутатлар штраф күләмен билгели алмый, шәһәрдәшләр кагыйдә бозучыларны һичшиксез җәзага тартырга кирәк ди. Ну, скажешь, киметәсең инде, башкаларга, чтоб мешать мәскә. Куркытамы? Куркытмый, минем стаж күп 30 ел стаж минем. Аларга өйрәнеп биттем инде мин үзем. Аларга күпме штраф кирәк дип уйлыйсыз? Ну, беренче чиратта, беренче случайда 1000 җитеп тора инде. Матерюсь. Больше что я делаю? Ну, мешают они, мешают. Ну, сбрасываю скорость. Ругаюсь по-своему. В рублях я бы в деньгах тут не накажешь. Я думаю, надо сделать, ну, мое мнение такое. Там, например, 3 раза попал за такую езду. Пожизненно лишили прав. Что сделаешь, кроме как поругаться про себя? Что с ним сделаешь? Не догонять же его, этого человека. А так я вообще, в принципе, за правильную езду по правилам. Штрафовать и самым жестоким образом наказывать. Штрафлар күләмен яңа елга кадәр билгеләргә тиешләр. Инде 2017 елда ашыгучылар һәм шахмат уйнарга яратучылар кагыйдә бозган өчен җавап тотачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәктәптән кайтканда машина астына эләгәләр. Автомобиль бер юлы 3 баланы бәрдерә. Шәршәмбе көнне көндезге 3-тә 3 бала юл аша чыга торган була. 11 яшьлек малай һәм 16 яшьлек 2 кыз светофорның яшел уты янганда хәрәкәт иткән. Җәяүләрне бәрдергән өчен машина йөртүчегә административ штраф салырга яки машина йөртү таныклыгыннан ук мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Әгәр җәяүләр авыр җәрәхәтләр алсам, рәшәткә артына да уртаталар. Бәхеткә балалар җиңелчә җәрәхәтләр белән генә котылды. Хәзер машина йөртүченең ни дәрәҗәдә гаепле икәнен тикшерү ачыклаячак. Беляева белән Московский проспектлары киселешендә Лада автомобиле белән идарә итүче Ират җәяүләр юлына чыгып баручы 3 кешене бәрдерә. Юл транс хәрәкәтенең нәтиҗәсендә әлеге 3 җәяүлене хастаханәгә озаталар. Буздан бары тик аяклары гына чыгып тора иде. 70 яшьлек шәһәрдәшебезне коткаручылар Тукай районы сулыгында тапты. Исегезгә төшерәбез, бер көнлек ул балыкка китә, соңгы тапкыр көндезге 2ләр тирәсендә туганнары белән элемтәгә керә. Бүген коткаручылар башта аның әйберләрен таба, аннары гәүдәсен күреп ала. Иратны судан чыгарыр өчен хәтта бузны ярырга туры килә. Хәзер бузның катламы нибары 5-6 см. Коткаручылар бузга чыкмаска киңәш итә. Исегезгә төшерәбез, бер ай эчендә Чаллы тирәсендә урнашкан сулыкларның бу инде 5-нче корбаны. Бүген шәһәрдә тагын бер сәүдә үзәге ачылды. Ул торак комплекста урнашкан. Мондый проект Сирия Республикада бердән-бер.
Уважаемые жители и гости нашего города, объявляем торговый центр открыт. Bugün Sunrise City Sevde hem küngül aşı üzeri öz ишекләрен açtı. Şəhərdaşlar hem qonaqlar kiyim salım, ayak kiyimləri, kosmetika, kün күреш техникасын hem başka товарлар сатып алырга мөмкин. Bir de Россия hem чит ил брендлары тәкъдим ителә. Нам очень все нравится, мы рады, что в нашем городе появился такой центр, что теперь не надо ездить в Казань. Для нашего города высокий уровень. Я думаю, что жители нашего города получат массу удовольствия и всей семьей отлично проведут свои выходные дни здесь. Замечательные бренды, очень комфортно, очень красиво, все располагает к приобретениям. Sunrise City шәһәр үзәгендә урнашкан бирегә килүчеләр өчен барлык шартлар тудырылган, машина кую урыннары да җитәрлек. Уникальность торгового, это просто торговый центр, но уникальность этого объекта заключается в том, что это маленький городок в нашем городе. В этом центре созданы очень комфортные условия для ведения бизнеса. Большое спасибо инвесторам, застройщикам. Ноябрь айында кыш җитте, димәк, әкренләп җиңел курткаларны кышкы пәлтә һәм туннарга алмаштырырга вакыт. Югары сыйфатлы өс киеме нинди булырга тиеш, аны кайдан сатып алырга? Алдагы сюжетыбызда. Жылы, матур һәм сыйфатлы өстәвенә бәясе дә кулай. Зима кибетендә өс киемнәрнең бәяләре төште. Мутын һәм шәшке туннарның курткаларның нинди генә юк. Иратлар өчен сайлап алу мөмкинлеге зур. Барлык кайры туннарның бәясе 27,900 сумнан кыйммәт түгел. Мутын туннарга 35% ташлама. Бер кием алучыга икенчесе бүләккә. Муж подарил мне на день рождения эту шубку, а куртку мне дали в подарок. Очень довольна и счастлива. Мин бу магазинга гел кирип йөрим. Менә берничә тапкыр кирдем, карадым. Шубалар бик күп выбор. Менә монда тукталдым, бик ошады. Алырга җыенам. Зима кибетенә гаилә белән килергә мөмкин. Җылы мех һәм кайры туннар һәр хатын кызның да күңеленә хуш киләчәк. Иратлар да битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы өс киемнәре сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36дан алып 72гә кадәр барлык өлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур өс киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Ул оныкларының балаларына күзлексез әкиятләр укый, шәһәр яңалыклары белән танышып тора, күңел радиосын яратып тыңлый. Шәһәрдәшебез Павел Фокинга 105 яшь тулды. 2 тапкыр сугышта катнашкан, тормыш иптәше белән 4 кыз тәрбияләгән. Озак яшәү серләрен безнең иҗат төркеме белешеп кайтты. Павел Фокин 1911 елда туа, хәзер кызының гаиләсе белән Элеватор тауында яши. Burada авылындагы мәктәпне тәмамлагач, ул биредә янгын сүндерүче булып эшли. 39 елда Фин сугышына китә. Исән имин кайттым дип озак сөенергә өлгерми, Бөек Ватан сугышына чакыралар. Вот он оттуда освободился, приехал сюда в деревню, женился на бабушке. И вот вроде начали только нормально жить, и на финскую его забрали. Вот на финский он, ну там, видимо, нормально долго не был, только пришел вот в этот, не успел немного с семьей пожить, его вот сразу же, как раз 22 июня с бабушкой пошли на базар, там как раз выходной, солнечная погода, говорит, мы с бабушкой пошли, а здесь война. Сугыш башланып 2 ай узгач, Павел Фокин дошман әсирлегенә эләгә. 1943 елда Украина фронтында разведчик була. Күп санлы күкрәк билгеләре бар. Сугыш тәмамлангач, Алтай трактор заводында эшли. Бары тик 1947 елда гына гаиләсе янына әйләнеп кайта. Пенсиягә кадәр текстиль фабрикасында монтажчы, эретеп ябыштыручы булып эшли. Мы вот родились, он нас вот вырастил, мы 4 дочки были. Вот, и дом у нас вообще был хороший, я никогда не скажу, никогда дома не слышу ни скандалов, ничего. Фокиннар гаиләсендә озак яшәүчеләр күп, ветеранның иптәше дә, әнисе дә 90 яшьләрен тутыргач кына якты дөнья белән хушлашкан. Хәзер Павел Петровичның 6 оныгы, 6 оныкчыгы һәм 2 оныгының баласы бар. Якыннары игътибардан айырмый. Юбилар үзе дә якты йөзле, җыр сүзле, күңел радиосын яратып тыңлый, үзе дә кушылып җырлый. Сайра сандугач, карлар киттем язбугач. Гүзәл Шихапова, Екатерина Ботенкова, Алексей Иванов, Ямалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.